أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hörmətli huzur TV tamaşaçıları efirdə imamdan sırıq dayan tapşırı. İndi sizdən kilib erişkən sorularga inşallah cavab tapa turgan tapşırı. Əgər damda sorularınız qalğan misallarını ekranda көрген adresqa yollay alasız. İnşallah biz alarını özümüzün hazretlərimizə eriştiririz. İndi hazretlərimiz degəndən bugün bizdə qonaqda Qazanımızın bik şunday motor, nurlu məscidinin imamı Nail Hazret Yusupov, Qazan nurunun imamı Nail Hazret. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleykum assalam ve rahmetullahi ve berekatuhu. İndi şundan da мәчетләрегез нурлы, яқты, шушы нур балқып тұрған кебек. Инде бүген Хәзрәт үзенең нурлары белән, җаваплары белән безне дә нурландырыр дип өметләнеп калабыз. Һәм инде Хәзрәт башлап җибәрәбез беренче сораудан иншалла. Минем хезмәт хакым 20 мең сум. Инде бу шушы теге безгә сорау килеп ирешкән көнгә дип әйтик инде үзгәрә ала. Миңа корбан чаларга кирәкме? Менә шундый сорау, әйдәгез алайса карап китик, корбан чалганда кешенең байлыгы ничек исәпләнә һәм кешенең корбан чаларга мөнәсәбәтлеме юкмы икәнлеге каян билгеле була. Абу Ханифа мазхабы буенча, без сезнең белән Абу Ханифа мазхабында кемнең нисабы бар икән, ул кешегә ул ваҗиб корбан чалу. Ваҗиб инде ул тиеш. Әйе. Аңа чалу тиешле. Аны каян белергә микән дигәндә, ул менә корбан алдыннан, иншаалла, думырты сайтыннан аны белергә була. Корбан чалуның нисабы. Шуңа күрә инде әгәр дә аның нисабы җыелмады икән, юк икән, ул аңа сөннәт. Ул аны эшләсә, аңа савап була. Менә кайыр вакытта безгә әйтәләр, мин корбанны чала алам. Мөмкинчелегем бар. Анда җыептыр, нитептер, акчаларымны, ниләремне чала алам ди. Һәм әйтәләр, ярыймы мин аның менә итен үземә биш калдырам. Без үзебез дә генә мөхтаҗрак, менә корбанны алалап, ул кабул була, ничек була ул дип әйтәләр мәсәлән. Ул вакытта кеше менә ул чалды икән, ул итен үзенә калдыра ала. Аңа сөннәт була чалырга иде, чөнки аның нисабы җыелмаган, һәм ул аны чалып, хәтта шушы бөтен корбан итен үзенә калдыра ала. Эшкә бүлми. Алайда менә мөмкин. Шуңа күрә инде думырты сайтыннан, шушы корбан бәйрәме алдыннан карарга кирәк булачак. Кемнең нисабы җыелган, аңа корбанны чалу ваҗиб. Һәм күбесе уйлыйлар, корбан чалына гомердә бер генә тапкыр дип. Ул гакыйка корбаны. Бу корбан һәр елны чалына, һәм ул безнең өстебезгә йөкләнелә, әгәр дә безнең шушы нисабыбыз җыелган икән. Нисаб дип әйтәс, нисаб дигәндә татарча ничегрәк генә әйтеп була дип әйтин. Нисаб дигән сүз чөнки бөтен кешенең телендә юк. Нисаб безнең чыгарыла ул көмештән. Шуңа күрә инде менә шушылай итеп бүгенге сумнарга шутлап әйләндерә безнең инде гөләмәләр шурасы мөфтияттә һәм шулай итеп карар чыгаралар. Шуңа күрә безгә думырты сайтын карарга кирәк булачак. Ул да булса инде менә корбан алдыннан. Безнең теге шундый бер стереотипмы шунда кирип калган, закатта без бит инде нисапны 1 ел буе карыйбыз. Корбанны да шулай теге минем ел буе аның кадәр акчам юк дип. Безнең бит инде нисап корбанда көнендә карала шулай бит. Мәсәлән, корбан көнне безнең нисабыбыз бар икән, мәсәлән, әгәр дә условно шарт рәвешендә генә алдык, мәсәлән, нисап 40 мең ди. Әгәр дә безнең корбан көнендә 40 меңлек акчабыз бар икән, без инде 10 меңлек теге сарык дип әйтегән икән, 15 меңлек сарыкны чалырга тиеш булып чыга шулай бит инде хәзер. Әйе, дөрес әйтәсез. Әйе. Әҗәтләре юк аның, шушы суммасы бар икән. Асыл ихтиҗларыннан тыш инде 40 мең акчасы бар икән. Бу шарт рәвешендә дип әйтәм инде. Ул яңа түләргә тиеш була, чалырга тиеш була иншалла. Но әлбәттә инде көне җитәрәк, менә хәзрәтләр янына барып киңәшләшсәгез, минемчә хәзрәт менә килеп җитте көне, мин чалырга тиешме, юкмы, минемчә дөресрәк була, чөнки алдан әйтү инде ул теге ничектер алдан кычкырган күккә кебек кенә дип әйтик инде. Билгеле булмаска мөмкин. Хәзрәт, алдагы сорау, хатын-кыз аерылышуга гаризаны үзе бирә аламы? Бу чиракта гариза турында сүз бара. Мин инде икегә бүлим. Бу сорауны беренчедән хатын-кыз үзе талак дип әйтә аламы? Үзенең иратына, хәләҗәфетенә. Икенче сорау, хатын-кыз гаризаны, бу чиракта инде ул теге казыйгамы, судьягамы гаризаны бирә аламы? Менә бу икесе төрле сорау.
Әйе, әгәр дә хатын-кыз аерылырга тели икән, менә шулай итеп, аңа нәрсәдер ошамый икән, ул аны хәләл җифетенә иренә әйтә ала. Һәм әлбәттә инде ул әйтә сәбәпләрен. Анда бит әле сәбәп тә булырга тиеш, аерылырга бик нык җитди булырга тиеш. Шулай итеп, ул аңа әйтә. Монда инде әлбәттә ир аткына хатынын Яраткана я казый хатынын айыра ала. Хатын-кыз үз-үзен айыра алмый. Кыр вакытта хатын-кызлар әйтәләр, теге инде әллә кайчан бергә яшәгән булганнардан да элек-элек аерылганнар, иреме 3 тапкыр талак дип әйттем дә чыгып киттем дип әйтә. Юк, ул хатын-кызныкы кабул булмый, ул аны әйтергә тиеш ират аны әйтергә тиеш. Шуңа күрә монда хатын-кыз әйтә генә ала. Шулай, мин синең белән яши алмыйм, менә шундый сәбәпле әйт миңа талак. Иреннән талак сүзен сорарга тиеш. Бир миңа талак дип әйтергә. Ну шуңа килеп җитте инде әгәрдә. Һәм шулай ук аңа әгәрдә ире бирми икән талакны, юк дип әйтә икән, һәм бу хатын-кыз мөмкин казыйга гариза язарга, казыйга мөрәҗәгать итәргә, мин менә ирем белән аерылырга телим, ул миңа талак сүзен әйтми, мине аердыртмый, мин аның белән яши алмыйм, миңа бик нык авыр, белмим, мәсәлән, ул миңа кулны күтәрә, ул мине ашатмый, мине киендерми, анда бик авыр аның белән яшәргә сәбәпләрен әйтеп. Менә шулай гына була. Гомумән шундый бер хадис бар, ишеткәнем бар инде, теге хәләл булган, ләкин шундый яратмаган гамәл, теге Аллаһ каршында ул талак ни өчен шундый талакка каршы теге негатив караш. Аерылулар да бит, менә бүген әйтәбез, ничек инде алар аерылдылар дип. Гомумән Аллаһ Тәгалә безгә тели хәерлесен һәм яхшысын. Һәм кеше ул үзгәрүчән. Аны бүгенге көндә менә кемнәр гаилә белән шөгыльләнәләр икән, психологлар менә, алар да әйтәләр бит анда, 3 елдан соң шундый стадия була, 5 елдан соң шундый стадия үтеп китә, 10 елдан соң шундый стадия була. Бала тугачтын, менә шулай була, ирегезне онытмагыз бала тапкачтын. Бала тугачтын хатыныңны онытма дип анда мәсәлән әйтәләр икән. Һәм без гаилә өстендә гел эшләргә тиешбез, һәм 3 елдан соң мәсәлән ниндидер бер әйбер сүнеп китә анда мәсәлән. Мәхәббәт дигән әйбер манда тагын нәрсәдерме. Һәм кеше гаилә өстендә гел эшләргә тиеш. Аллаһ Тәгалә безгә тели гел хәерлесен. Менә без аны карасак, ул шул хәтле гаҗәпләндерә, без Аллаһ Тәгаләгә гел шөкер итәбез. Әлбәттә гынаһ түгел, ләкин инде Аллаһ Тәгалә була ачулы шушы кешегә. Гомәр ибн аль-Хаттаб вакытында анда була бер кеше, ул гел аерыла. Һәм аның хатыннарын җыя, алардан сорый, нигә аерылдыгыз берәм-берәм? Бөтенсен бергә түгел. Һәм һәрберсе әйтә, мин аны яратмыйм дип әйтәләр. Ну сез бит өйләндегез, сез бит кияүгә чыктыгыз менә, ризалыгыгызны бирдегез. Сез менә үзегез берәр нәрсә эшләдегезме гаиләне тотар өчен? Алай итеп, алай булмый ул. Гомәр ибн аль-Хаттаб аларга җиткерергә теләгән шушы хатын-кызларга бу сәбәп менә дип, Безгә дә әйттеләр бит, характерларыбыз туры килмәде дип әйтәләр. Тагы нәрсәдер. Миңа бик ошый бер төрек галименең әйткән сүзләре, ул әйтә. Гаилә ул ди, бик матур итеп әйтә, ул ди бизнес кебек ди. Кеше дә гел карап торырга тиеш ди ике әйберне. Һәм ул аны алган Коръәндә әйтелә мәвәддә ва рахма. Мәхәббәт ярату һәм бер-береңне ихтирам итү. Менә шушы ике әйбер ди тота ди, нинди генә ул гаилә булмасын. Динлеме ул, динсезме ул, шушы ике әйбер тота гаилән дип әйтә. Ярату, мәхәббәт һәм ихтирам итү. Шушы әйбергә кеше гел арттырырга тиеш. Мәхәббәт нәрсә ул? Мәхәббәтне ничек итеп арттырырга? Без гел карарга тиешбез менә сезнең белән өйгә кайтканда. Минем мәхәббәтем хәзер хатыныма карата 10 шкала буенча күпме микән? 4ме каралы 5 кит аннан әллә 2 инде дип төшеп китте икән ул. Без аны бит сизәбез. Сизә бит инде кеше менә. Хатын-кыз бигрәк тә сизгер. Шул вакытта күбрәк матур сүзләрне әйтергә, бүләкләр әйтергә, бүләкләр бирергә, күбрәк бергә вакыт үткәрергә. Һәм менә шулай итеп ул мәхәббәт арткан сайын арта ул. Безнең әби-бабайларыбызда булды нәкъ шулай ук менә. Без әгәр аларга карасак татар әби-бабайларыбызга. Икенчесе ул менә ихтирам итү.
анда да олуг үрнәк безнең олыларыбыз, әби бабайларыбыз нинди генә дингә карамасаң да, икенчесе ул менә ихтирам итү. Шуңа күрә ихтирам иткәндә дә ул хатын-кызны иратка әйләндерергә кирәкми. Ул иратны да хатын-кызга әйләндерергә кирәкми. Ул кайбер аңламый, аңламасын, кирәге дә юк бит. Шуңа күрә ихтирам итү иратны ират кебек, хатын-кызны хатын-кыз кебек, менә шушы ике әйбер тота гаиләне. Талак дип әйтергә бик нык җиңел. Ул 5 сүз генә, шуңа күрә инде менә гаиләне тотып калу, менә монсы әлбәттә, һәм аның өчен булачак олуг әҗр савап, аңа бит савап. Менә без кем беләндер талаштык икән, әйткәләштек икән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, 3 көннән дә артык аның белән сөйләшмичә йөрмәгез диде. Аның белән сөйләшегез диде. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, ул да булса, кемдә кем беренче булып килеп гафу сорый икән, гафу ит мине, мин ялгыштым дип әйтә икән, ул кеше Аллаһ теләгә якынрак була, карагыз әле. Без бит көтеп утырабыз, ул гаепле, килеп ул сорасын дип. Килеп сорар ул, әмма ләкин инде ул Аллаһ теләгә иң якын кеше була, чөнки үзенең минлеген, үзенең ниен ул менә шулай тотып килеп гафу сорый икән, аңа була олуг әҗр савап. Бүген гаиләгә бик нык зур игътибар итәргә тиешбез. Аны артырыр өчен мәхәббәтне, ихтирам итүне без аның өстендә һәр вакыт эшләргә тиешбез. Бу бүгенге көндә безнең инде зур проблема булып тора. Шуңа күрә иншалла, менә гаиләләребез нык булсын, тырышык гаиләләрне нык итеп тотарга, гаиләсез яшәп булмый. Хатын-кыз менә безне бит мәчетләрдән дә хәзрәтләрне кайр вакытта чакырталар, яисә киләләр. Ират булсын ул, хатын-кыз булсын ул. Менә ират белән генә мәсьәләне әйтәм, 29 яшьлек бер егет килде, минем ди бөтен әйберемдә барсыман ди, әмма ләкин ниндидер бер авырлык ди күңелемдә ди, менә нәрсәдер юк ди. Беренче сорау бит безнең, син өйләндеңме дип әйтәбез аңа без. Ул әйтә, нәрсәгә бу монда кирәк ди, өйләнү дигән әйбер. Бунда бит бу эш түгел дип әйтә. Мен әйтәм, юк шунда эш. Нигә шуңарда эш ди? Аңлатыгыз миңа ди. Мен әйтәм, бар Коръәндә аят, Аллаһ тәала әйтә. Ва мин аятихи ан халака лакум мин анфусикум азваджа литаскуну илейха. Аллаһ тәала әйтә, менә безне парлы итеп яраткан ир белән хатын-кызны, менә монда җавабы аның. Нигә бергә яшибез? Нигә менә шушы әйберләр гомумән кирәк дигәндә, литаскуну илейха, бер-береңдә тынычлык табыр өчен. Һәм ир белән хатын-кыз бер-берсендә иң беренче миссия, мин никах укыганда да әйтәм, бер-берегездә тынычлык табырга тырышырга тиешсез. Сезгә бергә булганда, чтобы сезгә рәхәт булды. Бер нинди проблемаларда, кайгы-хәсрәтләрдә башыгызда булмый. Икәү булганда сезнең рәхәт булырга тиеш. Һәм менә шуңа күрә Адәм алейхиссаламны бит Аллаһ тәала башта ярата, бар кыла, аннарысын аның өчен ярата Хава анабызны. Пәйгамбәр Адәм алейхиссалам турында әйтелә, менә риваятләрдә, ул тынычланды дип. Адәм алейхиссалам тынычлана. Чөнки иратка кирәк хатын-кызның энергетикасы, хатын-кызга кирәк иратның энергетикасы. Сөйләшеп, аралашып, утырып сөйләшү кирәк. Менә шушы тавышлар, талашулар булмасын өчен. Күп очракта бит карыйсың, анда ниндидер бер бәләкәй әйбер өчен генә алар аерылырга телиләр. Шуңа күрә аралашып, сөйләшеп, өченче кешене утыртып, мәсәлән, ир белән хатын-кыз һәм өченче кешене утырталар да, берәр нинди имам булсын ул, хәзрәт булсын ул, мәсәлән, дәрәҗәле кеше, мәсәлән, казый булсын ул, һәм инде бергә сөйләшеп, шушы сорауларына җавап бирү, сөйләшү, аралашу, ул әлбәттә менә ниндидер бер ачыклык кертә, һәм аннарысын уйлыйсың, каралы, мин бит дөрес түгел, мин бит моны ишетмәгәнмен дә, кайбер вакытта менә без сөйлибез, безне ишетмиләр икән, безне ишетмиләр. Гаиләдә дә шулай була ул. Шуңа күрә тыңларга кирәк, ишетергә кирәк, аңламадың икән әйтеп, мин син дөрес итеп аңладыммы матурым дип. Матур сүзләр әйтергә кирәк. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Гайша анабызга матур итеп мөрәҗәгать итәргән булган. Ул аны матур итеп ат итергәндә булган. Без дә сезнең белән бит хатыныбызны, хатын-кыз ирен матур итеп дәшәләр. Шуңа күрә ул мәхәббәтне туйдыра, бүләкләрне бирү. Шуңа күрә гаилә өчен һәм кемдә кем гаиләдә авыр булса да аңа, ул гаилә белән бара икән, алып бара икән. Иратмы ул, хатын-кызмы, авыр аңа, но ул алып бара. Аңа һичшиксез язылачак олуг әҗр савап. Әгәр дә ул булса,
мөмин яисә мөминә булса, аңа була аңардан савап. Инде минемчә, шуннан да бик кызыклы сорау һәм җавабы шушы аерылырга теләгән хатын-кызыбызга, бәлки ул аны теләгәндер, менә теге бирим әле Гайза, бирим әле дигән хатын-кызыбызга җавап яхшы булгандыр. Менә нәкъ менә бирмәскә, тырышырга, гаиләне саклап калырга. Инде хәзрәт, бик кызыклы сорау минемчә. Алкоголь эчкәннән соң гысел кыенырга кирәкме дип сорау биргәннәр. Инде Аллаһу агалим, нинди генә теге кешеләр юк, бәлки мәсәлән дингә әле генә килгән, ләкин шушы гадәтен ташлый алмый торган кеше бардыр. Кемдер мәсәлән теге тәмәкене ташлый алмый. Umuman менә андый кешеләргә без нинди киңәш бирәбез һәм менә шундый сорау, алкоголь эчкәннән соң гысел кыенырга кирәкме дигән. Ленар, менә бик дөрес әйттегез. Безнең тапшыруны караучыларга да бу бик нык ни булыр. Күбесе әйтергә мөмкин, ничек инде ул мөмин мөселман булып шундый әйберләрне эшли. Аннары соң әле сорый гысел турында дип тә. Әмма ләкин монда бар безнең шундый бер кагыйдә, менә үзегез дә әйттегез, кеше ислам диненә кергәндә ул әкрен-әкрен генә кирип китә. Гынахасыз кеше юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Куллу бну адама хатта" диде. Һәрбер адам баласы ялгышучан. Кем генә ул булмасын. Хәзрәтме ул, абыстаймы ул, аларның да бар гынахалы, аларның да бар хаталары, кем генә ул булмасын. Монда теге фәрештә булып булмый. Мөселманнар ул теге канатлы, нидедер фәрештәләр алар кебек теге ни түгелләр алар. Ул кешелек сыйфатын югалтмый дин кабул иткәче. Һәм инде монда берсендә миңа сорау биргәннәр иде. Анда икенче ни белән, гынах белән, менә кеше ди гынах кыла ди, и шулай яши ди. Ул ди диннән берәй-берендә үтәми ди. И бар мөселман ди, кайсы гынах та эшли ди, әмма ләкин намазда әле укый ди. Кайсысы моның хәерлерәк ди, миңа әйтә. Мин әйтәм, хәерлерәк шул, кем гынах кыла һәм намазында укый. Теге гынах кылып нитүчегә караганда. Менә кеше дингә кергәчтендә, аның менә кала ул көрәшә шушы гынахасы белән үзенең. Кемнеңдер менә була мәсәлән тәмәке тарта ул. Ул менә булдыра алмый. Кемдер менә мәсәлән шушлай ук менә эчә дип әйттек. Караклык ширен бетерергә бик нык авыр диләр бит инде менә гынахасын. Һәм менә шушлай итеп, кеше шушы гынахлардан әкрен-әкрен генә арына. Без Коръәнгә, хадисләргә караганда әйтәбез, андый кеше турында ул мөселман, мөселманлыктан ул чыкмый. Ул просто бозык, фасик дип без аны әйтәбез. Шуңа күрә инде җавап монда шундый: гөселне алырга кирәк түгел. Ул айныгачтында намазларын калкын калдырды менә, аларын да кайтарырга тиеш. Айныгач исләре беткәчтен, тахаратланып, исләрен шушы тәмсез исләрне юкка чыгарып, айныгачтан ул намаз укый һәм калдырганнарын каза кыла. Гөселне алабыз без кайчан дигәндә, без алабыз аны 4 очракта безгә гөсел алу тиешле. Иң беренчесе ул мәни чыкса, җинс агъзадан хатын-кыз белән ират якынлык кылганда. Икенчесе ул мәзи йоклаганда чыга икән шушы сидек юлыннан. Хайыздан соң һәм 4нчесе ул нифастан соң, ул бала тапканнан соң инде. Менә шушы очракта гына без алабыз тиешле алырга гөсел. Җомга көннәрендә, гаит көннәрендә ул сөннәт гамәл. Без анда алсак, безгә була әҗр савап. Шуңа күрә инде кардәшебезгә инде әлбәттә ул аны инде үзе дә белә, харам икәнен, ярамый икәнен, әмма ләкин мин менә шундый кыскача гына бер насихатымны әйтер идем. Сорау бирергә тиеш без, яки тапшыруны кемнәр карыйлар. Мин ул гынахны менә нигә кылам? Кайчан кылам? Кайчан мине шул гынахка тарта икән? Белмим анда, мәсәлән, кирәкмәгән видеоларны карый ул, тәмәке тарта, шул ук ниндидер начар дуслары янына һәр вакыт күңеле аның тарта. Нигә? Ял итер өченме? Ниндидер бер нәрсәнедер чыгарыр өченме? Менә кеше суңа җавап бирергә тиеш. Нигә соң мин әле менә моны эшләдем, каралы дип. Ул үзенә, мин бит беләм моны эшләргә ярамаганны. Нигә мин моны эшләдем микән дип, кеше үзенә сорау бирергә тиеш. Һәм мин менә өйрәнгән идем, кеше безне менә гынах кыла, ниндидер бер
яхшы әйбер барлыкка килгәчтә бара да шуңа ул гөнаһ кыла. Экзамен бирде, бара гөнаһ кыла. Менә мәсәлән, эшә. Ничектер ял итәмесең инде шулай. Я исә берәр начарлык килде, ул бара да шул гөнаһны кыла. Начарлык берәр инде бәла каза килде икән, кайгырып нитеп шуны эшли икән. Һәм ул менә шушы вакытта эшли аны шуңа күрә, чөнки аның анда уже башында бар шундай бер юл, нейрон юллар дип без аны әйтәбез, ул анда асфальт җәелгән. Именно барып эшәргә аңа. Асфальт җәелеп куелган. Ул асфальтны бетерергә бик нык авыр. Ул автоматом килеп чыкты икән яхшы әйбер, хоп, барып моны нитәргә кирәк, үткәрергә. Начарлы килеп чыкты икән, кайгырып нитеп ул шуны эшли. Һәм менә шушы әйберне юкка чыгарыр өчен яңа нейрон юлны барлыкка китерергә кирәк. Һәм шул вакытта кешенең яхшы әйбере килеп чыкты икән ниндидер, ул киресенчә нидер яхшы әйбер эшли. Мәсәлән, минем бер таныш нием бар иде. Ул менә экзаменнарны бирсәк, теге курсовайларны защищайтсак институтта, ул барып ул китап укый иде. Китап. Без бит инде барайык кафега, шәй эчәргәдер, нитәргәдер, кардәшләр белән утырып теге сөйләшергә, авыр булды, кара әле, укытучы тегеннән сорады, монсын сорады дип, теге бер-беребез белән аралашабыз инде. Ул юк, ул барып китап укый иде. Менә шуңардан мин нык нитә идем. Гаҗәплән, аның икенче нейрон юллары ясалган. Менә шушыны гына бетерергә кирәк. Һәм әлбәттә инде иң беренчесе ул Аллаһ теләдән сорарга. Аллаһы Тәгалә ул муқаллибул кулуб, йөрәкләрне борып җибәрүче. Ул шул хәтта кешене борып җибәрергә мөмкин яхшыга хәйләр. Чөнки һидаятны бирүче Аллаһ Тәгалә һәм ул гөнаһларны Аллаһы Тәгалә алып куя һәм кешегә иншалла икенче юлларны ачып җибәрергә мөмкин. Шуңа күрә иншалла менә җавап шушындый, гөсел алырга кирәк түгел, каза намазларны киридән кайтарып укырга һәм инде ул гөнаһка әйләнеп кайтмаска, бөтен әйберне эшләргә, дуга кылырга, Аллаһ теләдән сорарга һәм инде кайбер әйберләрне өйрәнеп, менә шуларны практикада үткәрергә. Менә инде андый гамәлләрне кылучылар белән аңлашыла. Хәзер инде читтән карап торучылар турында сөйләшәсе килә. Чыннан да кешене гаепләү, кешене русча әйткәндә инде осуждать итү җиңел. Кара сияны булай эшли икән, кара сияны тегеләй эшли икән дип. Ләкин пәйгамбәребезнең дә теге инде хәдисләре дә бар, теге кеше турында начар уйламаска, аннан соң инде гыйбарәләр килә, теге 70-тәрле ул кешегә бер аклану тап. Менә үзебездә кешене гаепләмәс өчен нинди шундый ихтияр кеше барлыкка китерә кирәк. Чөнки кайбер фикерләр бит инна баъда занны исем. Кайбер фикерләр бит гынах. Без белмис ул дөреслеккә туры киләме? Әле без белмис ул теге чыннан да шулаймы икәнен, кемдер теге әйткән шундый гыйбарә ишеткәнем бар. Бер вакыт бер кешенең, бер кардәшнең машинасында тәмәке капчыгы күрдем инде дип теге. Ул анда болт салган икән. Югалмас өчен каяндыр күргәндә теге болт салырга кирәк булган, салып куйган. Шуның өчен икән ул. Мин аны тарта дип инде начар уйлап та куйдым ди. Менә начар уйлап куймас өчен үзебезне ничек тәрбияләргә тиешбез без? Монда инде менә ул кем нитте икән, шундый гөнаһ эшләде икән, аны менә ничектер танкыйтьләргә, начар сүзләр аңа әйтергә бу ярамый. Моңа бар бер хадис, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында була бер кеше, ул гел эчепләгә. Эчә дә хәмләгә. И берсе шунда әйтә: Аллаһның ләгънәте сиңа төшсен иде, тагын эчепләктең бит инде дип әйтә аңа шулай. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул кешене туктата. Алай әйтмә ди. Алай әйтмә. Монда әйтергә, ягъни туктата, менә шулай итеп әйтергә ярамый дип әйтә. Һәр бер кешенең бар үзенең бер гөнаһасы. Шушлай менә шушы хадистан, һәрбер адам баласы ялгышучан дигәннән, кешенең кала теге идеальный булып булмый. Без аңа омтылабыз, без тырышабыз, но кешенең барыбер кала ниндидер бер гөнаһасы. Мин мәсәлән анда җыр тыңламыйм, мин тәмәке тартмыйм, мин тегесен нитмим, но минем бар икенче гөнаһларым, минем бар икенче хаталарым. Һәм аның икенче хаталары юктыр, но менә шушы хата калгандыр инде. Ул аның өстендә эшләргә тиеш, эшләсен дип, менә шушлай итеп инде ул аңарда кала. Шуңа күрә без аны танкыйтьләргә тиеш түгелбез. Һәм инде бар шундый берни бумеранг дип без аны әйтәбез, кешедән көләргә ярамый. Бер кашанда
Менә кайбер вакытта кеше үзен фәрештә итеп куеп, ха, каралы, эчеп йөриләр анда мәсәлән, я исә ниндидер ни кылганнар анда, менә ул зина кылган, кара ничек итеп киенгән бу хатын-кыз, диеп көлеп үзен өстен куя икән. Монда бар бумеранг дигән әйбер һәм галимнәр әйтәләр, кемдә кем берәрсеннән көлә икән, бармагын төртеп, хәтта ул аның гынахлы икән ул, аның хатасыннан көлә икән ул, ул бу дөньядан китми. Аның белән менә шулай булмыйча. Бу китми шушы дөньядан. Аңан үзенә ул әйләнеп кайта. Шуңа күрә без көлмибез, без аны тәнкыйтьләйбез, без әйтәбез, Аллаһ Тәгалә һидаят бирсен. Һидаят бирсен аңа, туры юлга бастырсын. Аллаһ Тәгалә аны гафу итсен дип, без менә теләкләргә тиешбез, дуга кылырга тиешбез шушы кешегә карата. Һәм инде кеше турында гел яхшыны гына, хәерлене гына уйларга тиешбез. Без инде кеше шулай яратылган, ул икенче кешенекендә бит кызык, каян моның бу килеп чыккан, каралы машинада алган анда. Урлагандыр әле. Әйе, анда каралы теге кызның кулыннан тотып барды, ул Аллаһның апасы икән бит вообще. Яулыксыз иде, каралы нидән киенгән анда джинсадан дип сөйләп нитәргә яратабыз. Әмма ләкин инде без менә гел үзебез өстендә эшлик. Без алар өчен җавап кайтармыйбыз, без җавап кайтарабыз үзебез өчен. Шуңа күрә гел үзебезнең өстебездә генә эшлик. Һәм инде ниндидер насихатларны әйтә алабыз икән, аларны без әйтик, аңа җиткерик ул кешегә, киемен озынрак кир, мәсәлән, анда хатын-кыз икән, ират икән, менә намаз укыганда синең киемеңдә менә сурәт иде, кардәшем, сурәтле намазны укымыйбыз, икенче кием ки дип, без инде аңа әлбәттә әйтәбез. Әмма ләкин менә шулай сез әйткәнчә, ул шушы тәмәке ниендә, савытында болт куйган. Без бит менә шулай итеп, ул кеше турында менә шулай начар уйлап куярга мөмкин без. Һәм инде Алла сакласын, алай бер качан да уйларга ярамый. 70 нине табырга тиешбез без кардәшебезгә. Аклауны. Я абыйсы калдыргандыр, агасы калдыргандыр анда, тагын әллә кеме калдыргандыр. Я үзенең машинасы түгелдер, я тагын нәрсәдер. Шуңа күрә менә шулай итеп шулт. Инде бу чиракта без үзебез дә кеше турында начар уйларга тиеш түгебез. Һәм минемчә инде икенче ягы бар. Пәйгамбәребезнең хадисе үрнәге буенча без үзебез дә калганнар безнең турында начар уйламасыннар өчен bütün бу мөмкинлекләрне эшләргә тиеш. Чөнки менә пәйгамбәребез берсендә хатыны белән урамга чыккач, караңгырак иде бугай, теге сахабалар инде аны күреп алганнан соң аларны чакырып китереп, "Ассаламу алейкум, бу минем теге хәләҗефетем теге" дип инде таныштырып куйды алдан ук. Инде теге сахабалар әлләрне уйламасыннар өчен. Чөнки ярар хәзер бөтен җирдә фонарлар бар. Кеше синең хәләҗефетең белән барганны күрә яки күрми дигәндәй, ул вакытта ала булмаган, ләкин пәйгамбер кисеп куйган. Бу хәләҗефетем минем. Әлләрне уйларга кирәк түгел. Чөнки ул алар өчен борчылган. Ягъни без үзебезнең кардәшләр өчен борчылып, шулай эшләргә тиештер без инде теге уйламасыннар начар, гөнаһка батмасыннар дип үзебез дә тырышабыз. Чөнки инде теге минем күңелдә нәрсә бар икәнен белмиләр, алып барыйм әле теге пиво миян ташларга алып барам, теге дип алып бармыйсың бит инде теге. Син киресенчә уйлаячаклар, кара бу хәзер шәйкән дип теге. Син теге тапкансың, алып барасың ташларга. Яшереп алып барып ташласың да ул эченә бер караганда. Ягъни инде без үзебезнең теге ишке ягыбызны шулай ук теге чистартырга тырышырга тиешбездер. Менә монда Ленар бик дөрес әйтәсез. Бер төрек динне кабул итә. Мин аны әллә качан инде караган идем. Мусульман гаиләсендә үсә. Менә динне кабул итте, бу намазга басты, Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәп, тыйганнарыннан тыйлып яши башлады дигән сүз. Ислам динен кабул итте, без шулай дип әйтәбез инде. Шулай итеп кирип китә бу виш. И моңардан сыйлар, ник син менә шулай нәрсә булды сәбәп дип. Ул укый бер Ханафи мазхабының галименең бер китабын, кешеләр белән яшәү, аралашу әдәпләре дигән инде бер китап белән инде китапны укый. Гарәп теленнән. Һәм шуны укып, ул шуңарга гаҗәпләнеп ислам динен кабул итә. Анда галим яза, менә бүлмәгә кергәндә, шакып кирегез дип яза. Бүлмәгә кергәндә, икенче кешенең шакып кирегез һәм рөхсәт биргәчтеңенә кирип ачып кирегез дип әйтә. И язган, кем генә ул булса да, кызыңмы, бәләгать яшенә ирешкән, улыңмы ул синең анда, хатыныңмы, апаңмы, абыеңмы, балаңмы анда, балаңмы, хатыныңмы, иреңме, кем генә булмасын. Һәм нәрсәсе гаҗәпләндерде ди, азакы ние. Сиңа ничек әйтергә, зыян китерә торган әйберне күрмәс өчен. Сиңа зыян китерә торган әйберне күрмәс өчен.
Бәлки ул анда тәмәке тартып утырадыр. Белмим, анда пиво эчеп утырадыр, анда сыра эчеп утырадыр, мәсәлән. Яисә без командировкадан кайттык та һәм хатынга әйтмичә тиз генә кирип китәргә телибез. Менә Аллаһ Тәгалә хәтта безне менә ислам дине буенча шуңардан да саклый. Шакып керергә. Ул анда бардыр да, бәлки. Әмма ләкин менә үзеңә зыян зарар китермәс өчен шакып һәм ул әйберен журналдырмы ул менә мәсәлән бала икән анда шундый яшаның теге 11 класслар я журналын нәрсәкәйнән да яшереп куя икән, бары бер шакып кер. Сиңа ярамаган, синең кәефеңне төшерә торган әйберне күрмәс өчен дип әйтә. Ул әйтә, мине шул хәтле гаҗәпләндерде ди. Ислам дине безгә бирелгән менә үзебезне саклар өчен. Һәм чыннан да ислам дине ул менә безне саклый, кем намазда, кем уразада, ул гомумән ул үзгәрә, ул икенче кеше булып куя. Һәм инде Аллаһ Тәгалә ул кешегә бәрәкәт тә бирә. Шуңа күрә менә без үзебезне сакларга тиешбез. Хәзрәт, монда инде соңгы сорау, ялгыш уйлардан ничек сакланырга дигән сорау биргән булганнар безгә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Минемчә без бу сорауны да карап киттек, шушы уйлардан саклану мәсьәләсендә бит инде. Инде беренче монда шунысын да әйтергә кирәк, ансыз булмый. Ул безнең электән үк һәм нидә дә хәзер дә бөтенебез дә кулланабыз, татарлар, мусульманнар, һәрберебез әйтәбез, начар уйлар керде икән, уй безгә аны ниләрдә әйтәр, кем мозгны өйрәнә, ул безгә каяндыр килә. Без сезнең белән беләбез, я фәрештән, я шайтаннан. Шуңа ул килә икән. Безгә ул уй фикер, ерем кайда йөрим икән? Ул тегендәдер дип, мәсәлән, шундый уйлар. Ул уйны без кабул итәбез икән әгәрдә, һәм аны эмоционально, аны уйлыйбыз икән, үстерәбез икән, шулай шул, ул шундый бер зур авырлыкка барлыкка килә. Шуңа күрә начар уй килде икән, аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Шулт. Ул уй фикергә юк дип әйтергә кирәк. Һәм ул уйны нитмәгәчтән, үстермәгәчтән, ул уй юкка чыга. Бу менә чыннан да эшли торган әйбер. Шуңа күрә без аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим дип, Коръән аятлары күбрәк укып, дуга кылып, Аллаһны зикр итеп, безнең уй фикерләребез, сөйли торган сүзләребез дә бит үзгәреп китә. Иншалла шулай булсын. Ни кызганыч, шушы урында туктарга мәҗбүрбез. Вакытыбыз чыгып килә. Инде бүген монда килгәнегез өчен, шушы җавапларыгыз өчен Аллаһның рәхмәте булсын. Саубуллашабыз менә хәзрәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда Имам Насыйри дигән тапшыру иде. Исегезгә төшерәбез. Бүген бездә кунакта Казан нуры имамы Наил хәзрәт Юсупов иде кунакта. Инде иншалла, әгәр дә сорауларыгыз калган булса, аларны экранда күргән адреска юллый аласыз. Иншалла, җавап табарга тырышырбыз. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Раббыбызның сәламе, рәхмәте ва баракаты барчабызга да ирешсә иде.